Hello boys and girls. I am glad to see you. How are you today? Ничек сезнең хәлләрегез? Now let's begin our lesson. Балалар, карагыз әле. Мин сезгә күчтән әш алып килдем. Нәрсәләр бар минем корзинамда? Әйе, җиләк-җимешләр. Җиләк-җимешләр инглиз телендә fruit дип атала. Бүген безнең эшчәнлегебезнең дә темасы җиләк-җимеш, ягъни fruit. Today we will learn fruits. Балалар, әйдәгез җиләк-җимешләрнең исемнәрен инглиз телендә кабатлап карыйк әле. Мин сезгә рәсемнәр күрсәтәм һәм җиләк-җимешнең исемнәрен әйтәм. Ә сез минем арттан кабатлагыз. Repeat after me. It is an apple. Apple. It is a banana. Banana. It is an orange. Orange. It is a pear. Pear. It is a lemon. Lemon. It is a plum. Plum. Булдырдыгыз балалар, молодцы. Әйдәгез хәзер шул ук җиләк-җимешне уенчыклар ярдәмендә дә кабатлап алабыз. It is an orange. It is a pear. It is a banana. It is an apple. It is a lemon. It is a plum. Балалар, минем өстәлдә ничә җиләк-җимеш барсың? Әйдәгез бергәләп саныйк әле. Let's count the fruits. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yes, you are right. There are 6 fruits. And now, tell me please, what color is an orange? Yes, an orange is orange. What color is a plum? Yes, a plum is purple. What color is a pear? Yes, a pear is green. What color is a banana? Yes, a banana is yellow. What color is an apple? Yes, an apple is red. What color is a lemon? Yes, a lemon is yellow. Балалар, ә хәзер уенны киресенчә уйныйбыз. Мин сезгә хәзер төсләрен әйтәм, ә сез миңа шул төстәге җиләк-җимешне әйтерсез. Now, tell me please, what is red? Yes, an apple is red. What is yellow? Yes, a banana is yellow. What else? What is yellow? Yes, a lemon is yellow. What is orange? Yes, an orange is orange. What is green? Good, a pear is green. What is purple? Yes, a plum is purple. Балалар, ә хәзер тагын бер уен уйнап алабыз. Уен What is missing дип атала. Let's play. Нәрсә юкка чыкты? Игътибар белән рәсемгә карыйбыз һәм истә калдырырга тырышабыз. Балалар, what is missing? Нәрсә юкка чыкты? Look, what is missing? Yes, it is a lemon. A lemon is missing. Алдагысын карыйбыз. What is missing? Yes, it is an apple. You are right. An apple is missing. And now, what is missing?
Yes, it is an orange. Excellent. Хәзер алдагы уеныбызны уйныйбыз. Уен true or false дип атала. Дөресме яки ялганмы? Мин сезгә җөмләләр әйтәм, ә сез аның дөресме яки ялганмы икәнен әйтергә тиеш. An apple is blue. Is it true or false? Yes, you are right. An apple is not blue. It is red. A banana is yellow. Is it true? Yes, a banana is yellow. It is true. A pear is orange. Is it true or false? Yes, a pear is not orange. It is green. Булдырдыгыз балалар. Excellent. Белгәнегезчә, җиләк-җимеш безнең сәламәтлегебез өчен бик файдалы. Fruit is good for our health. Fruits, good to eat. Fruits, juicy and sweet. Балалар, шуның белән эшчәнлегебез ахырына якынлашты. It is time to say goodbye. Thank you very much. Сау булыгыз, балалар.